Лайык бер сорауны әйтеп китәсе килә. Менә кәфир кешегә. Кәфир кеше үлер хәлдә ятканда аның кырына килеп, шәһадәт сүзләрен әйттерергә яраймы? Бу сорауга җавап була, әйе, ярай. Бу шулай ук хәерле гамәл булып санала. Моңа инде без шулай ук дәлил иттереп китерәбез Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям тормышыннан, шулай ук Абу Талиб белән булган хәлне. Без беләбез, Абу Талиб бит инде кәфир булып яши, ул Аллаһ субханаһу ва тааляның берлегенә ышанмый, ислам динен кабул итми. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям барыбер ул кәфир булса да, аның кырына бара бит инде, һәм ислам динен кабул ит дип әйтә бит инде. Һәм шушыннан чыгып әйтәбез, Абу Талиб кәфир булган була, ләкин Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям барыбер аңа барып шушы сүзләрне әйттермәкче була бит инде. Шуңа күрә дә, әгәр дә безнең туганнар арасыннан андый кеше булырга мөмкин, дуслар арасыннан, Аллаһ субханаһу ва тааля үзе белүче. Бәлки ул кешедән ул сүзләрне әйттереп тә куер. Шуңа күрә дә барып ишетсәң инде, менә кеше шундый хәлдә ятканын, барып әйттереп тырышырга кирәк әйтергә бу сүзләрне. Аллаһ субханаһу ва тааля бәлки әйттереп, шул соңгы мизгелләрендә кылган гамәлләре өчен тәүбә кылып, бәлки ул адәм баласы да Аллаһның рәхмәте белән җәннәткә эләгер. Аллаһ субханаһу ва тааля үзе белүче. Бу инде аның хикмәте булып тора. Шуннан соң авыр хәлдә яткан кеше кырында бары тик хәерле сүзләр сөйләү кирәк. Ниндидер дөньяви мәсьәләләрне күп сөйләү хәерле булмас. Хәзер чөнки ул адәм баласына дөнья мөһим түгел. Ниндидер яхшы, хәерле сүзләр сөйләп, шулай ук аның янында дуга кылырга була бит инде. Аллаһ субханаһу ва тааля аны гафу итсен дип, һәм башка яхшы теләкләр теләп. Чөнки Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллямның бер хәдисе бар. Ул хәдисендә әйтә, әгәр дә сез берәр ширләгән кеше кырында яки бу дөньядан киткән кеше кырында буласыз икән, бары тик хәерле сүзләр генә сөйләгез. Чөнки сезнең сүзләрегезгә фәрештәләр әмин дип тора дигән. Бу хәдис китерелә Муслим хәдисләр җыентыгында 919 булып. Шулай ук безнең халкыбызда шундый бер юла бар, кайчан кеше авыр хәлдә ята, аның янына хәзрәт яки мулланы чакырып Ясин сүрәсе укыталар. Һәм әйтәләр, менә шушы Ясин сүрәсе кешегә тәэсир итеп, ул озак интегеп ятмыйча бу дөньядан тизрәк китеп барачак диләр, яки инде хәле яхшырып, сәламәтләнеп китәчәк дип әйтәләр. Менә бу гамәлгә карата динебездә нинди дәлил бар микән, шулай карап үтик. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям үзенең бер хәдисендә әйтә, үлгәннәрегезгә Ясин укыгыз ди. Бу хәдис килә Абу Дауд хәдисләр җыентыгында 3121 булып һәм Ибн Маҗа хәдисләр җыентыгында 1448 булып. Ләкин бу хәдис зәгыйфь булып санала. Чөнки шушы хәдисне безгә җиткергән кешеләр арасында Абу Усман исемле кеше бар һәм бу кеше билгесез булып санала. Шуңа күрә дә бу кешедән хәдисләрне кабул итмәгәннәр бит инде. Шулай ук бу хәдис төрле хәдисләр җыентыгында төрле рәвештә китерелә, бер төрле генә түгел, төрлечә язылып, шуңа күрә дә бу хәдис муттәриб булып санала. Муттәриб хәдис ул буталган хәдис диелә. Шуңа күрә дә әгәр дә ниндидер гамәлгә карата безнең динебездә сахих, көчле дәлил юк икән, без ул гамәлне эшләмибез бит инде. Аллаһ субханаһу ва тааля үзе яхшырак белүче.